Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең кунагыбыз Кытайдан килгән милләттәшебез. Инде без аны үзебезнең Казанда яшәгән милләттәшебез дип әйтәләрбез, чөнки ул Казанда белем алып киткән егет Рифкат Фәхретдинов. Хәерле көн, Рифкат. Хәерле көн, исәнмесез. Менә Казанда күрергә, үзебезнең дөнья студиясендә күрергә без бик шат. Мен дә бик шат, рәхмәт. Менә соң вакытта хәбәрләр булмый торды, элемтә булмый торды. Без сине беләбез Казанда укганыңны. Башта үзең белән таныштырып кит әле. Инде шактый гына күрешмичә тордык. Әлбәттә, сез әйткәнчә, ярты Казан кешесе дип әйтсәм дә була, чөнки минем иң матур мизгелләр, яшьлек мизгелләр, студент чаклар Казанда үтте. Ике белемемне дә мин Казанда алдым. Башта Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетында укыдым. Аннан соң магистратураны Казан федерал университетында укып бетердем. 10 елдан артык яшәдем Казанда. Мин үзем инде белгәнегезчә, әйткәнегезчә, Кытайда туып үскән 4нче буын татар баласы. Кайчандыр инде безнең әби бабаларыбыз тарихи шартлар сәбәпле инде Кытай иленә барып күчеп, шунда урнашып, шунда төпләнеп калып, шунда гомер иткәннәр. Һәм инде мин 4нче буын Кытайда туып үстем. Һәм 2005 елны шундый зур вакыйга, тарихи вакыйга булды. Кытай татарларының язмышында дип әйтсәк тә була. Безнең Кытайда туып үскән шул ук мактаулы рәисебез Илдар ага Габитов Казанга килеп, Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрипович белән күрешеп, шундый мөмкинлеккә ирешә һәм шунда Кытайдагы татар яшьләренең тарихи ватаннарына Татарстанга килеп уку теләге бар икәнен белдерде һәм президент бу идеяны хуплый һәм шуннан инде без беренче төркем дип әйтик 36 кеше 2005 елны укырга килдек. Менә шуннан башланып китте бу. Һәм ул хәзердә Татарстан хөкүмәте тарафыннан, Рустам Нургалиевич Миннеханов тарафыннан да хуплана һәм дәвам ителә. Менә берничә төркем татар яшьләре шуннан бeri Казанда төрле уку йортларында белем алып, Казанда калып яшәүчеләр дә бар. Кытайга кире кайтып, анда гомер итүчеләр дә бар. Төрле өлкәләрдә хәзер безнең егетләр, кызларыбыз әкренләп җитешеп килә. Рифкат, менә син Казанга килеп, бу тарих ватан дөрес әйтәсең. Казанга килеп белем алганыңа күмисеңме? Юк, шатланып, сөйнеп туя алмыйм. Татарстан әлбәттә безнең ата-бабаларыбыз яшәгән тарихи ватан булса да, барыбер безгә күрә ул икенче ил, чит ил. Әлбәттә. Чит мөхит, монда бөтен нәрсә гомумән башка. Яшәү тәртибе, кешелек мөнәсәбәт, ашау дип әйтик, төрле яклардан ул инде гомумән башка мөхит. Шуңа күрә бу бик кызык булды безгә монда килгәннән бери. Авыр булмадымы? Авыр булды. Яңа ияләшкәнче, өйрәнеп беткәнче мондагы тормышны, мондагы көнкүрешләрне авыр булды ул. Шунлап та аннан соң әкренләп ияләштек, җиңдек авырлыкларын дигәндәй, уңышлы гына укуны бетердек. Мин сөйнеп туя алмыйм монда килеп укуыма, яшәвемә. Һәм менә шул ук минем белән бергә килгән дусларым дип әйтим, якташларым. Алар да менә төрле өлкәләрдә хезмәт итәләр. Барыбер монда килеп, алар үзләренә яңа энергия, татар рухын алып кайттылар моннан. Һәм шул ук вакытта безнең телебез чистарды. Шен әдәби татар телен, Казан телен дип әйтик, без монда өйрәндек. Без инде барыбер килгәнче күпмедер дәрәҗәдә белсәк тә, анда инде Кытай алымлары сөйләшү, без уйгыр, башка милләтләрнең сүзләре катыш сөйләшә идек. Менә миңа калса иң чиста әдәби телдә матур итеп татарча сөйләшкәне синдер, Рифкат. Рәхмәт. Күбесе миңа шулай әйтәләр. Мин үзем шу хәтле бирелеп, яратып өйрәндем татар телен. Мин бик күп йөрдем спектакльләргә, Камал театрына, Тинчурин театрына, инде җирдә концертлар, менә шундый мәдәни чаралар була икән, мин берсендә калдырмыйча йөрүгә тырыштым укыган вакытта. Яңа гасыр каналын кая бар яратып карыйм, газетлар укыйм, менә шундый әкренләп үземнең телне шомартам, әдәби яктан сөйләргә, тарих белемнәрен, әдәбият белемнәрен үземә алып калырга тырышам күбрәк. Рифкат, иероглифтан кириллица күчү авыр булдымы? Юк, миңа калса авыр булмады, чөнки инде әйтәләр, иң авыр тел дөньяда Кытай теле дип. Анда инде иероглифлар, рәсемнәр дип әйтик әйме.
Yok, Кириллде шулук нәрсе язсаң, шуны укыйсың, нәрсе тыңлайсың, шуны язасың, ул жеңелрәк караганда. Ләкин Кытай теленә караганда. Кытай теленә караганда күпкә жеңел, әлбәттә. Ничә тел беләсең? Мен 4-5 тел бардыр. Урыс теле авыррак булды. Урыс телен өйрәнгән өчен грамматикасы туры килми, аның барбер үзенә күрә грамматик ягыннан авыррак. Әле һаман җайына җикереп сөйләшеп булмый урыс телен. Ләкин күпме дәрәҗәдә өйрәндек. Урыс теле белән даими аралашуда, эш буенча да Россиянең телен анысында монда әйбәт кенә өйрәндек. Менә хәзер күп кенә өлкәләрдә бит хезмәттәшлек Россия белән Кытайның мөнәсәбәтләре бик яхшы. Һәм бигрәк тә Татарстан төрле өлкәләрдә бик актив үсеш алып бара. Татарстан белән Кытайның хезмәттәшлеге үсә, төрле өлкәләрдә үсә. Һәм шундый өлкәләргә дә без дә хәзер катнашып, аралашып, үзебезнең монда алган белемнәребезне кулланып дип әйтик әйме. Бизнес өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә без дә хәзер аңа өлеш кертәбез. Тәрҗемәче буларак та, оештыручы буларак та, чөнки без Кытайда туып үскән кеше, ул илнең үзебезнең иленең дип әйтим тарихын, аның мәдәниятен, аның көнкүрешен, менталитетын беләбез. Татарстанда укыдык, яшәдек. 10 ел шактый гомер бит инде. 10 елдан артыграк. Шуңа күрә шул мөмкинлектән файдаланып, хәзер без тырышабыз өлеш кертергә Татарстан белән Кытайның мөнәсәбәтләрен алга алып баруда. Рифкат, менә шундый ук безгә бер заман куркыныч хәбәрләр дә килеп туды. Без сезнең өчен дә борчылдык. Менә бүгенге көндә ничек яшисез? Милләттәшләребез ничек анда? Бик әйбәт яшибез. Ул әлбәттә һәр илнең үзенә күрә үзенең кайгылары була, мәсьәләләре була, проблемалары була. Кытай ул бик зур ил. Анда 1,3 миллион халык яши. Бик күп. Бик күп. Аны токландырырга кирәк. Киендерергә кирәк, тәртиптә тотырга кирәк. Аны әле алга алып барырга кирәк. Бүтән товарны дөньяга сатырга да кирәк. Бүтән дөньяда Кытай товары инде хәзер. Менә безнең Кытайсыз булмый. Менә ул елдан-ел үсеш ала. Менә күптән теге 19-нчы елны узган елда без билгеләдек Кытай иленең 70 еллык юбилей бәйрәмен, бик зур бәйрәмен. Кытайның. Кытайның. Республика булып Республика буларак, дәүләт буларак оешуына 49-нчы ел 1 октябрь, 19-нчы ел 70 ел тулды. Зур юбилей чаралары булды. Һәм татарларга карата Кытай дәүләте бик әйбәт мөнәсәбәттә. Менә татарлар анда толык хукук белән үзләренең мәдәниятен, телен саклап, динен саклап, толык хукук белән башка милләтләр белән бер тигез рәвештә яши. Һәм безнең татар милләте арасыннан бик көчле фән галимнәре, докторлар, аннан соң врачлар дип әйтик, һәр өлкәләрдә татарлар, министрларга хәтле депутатлар, безнең татар милләтләре бар. Һәм аны кабул итә Кытай хөкүмәте. Татарларның белемле халык икәнен, зиялы халык икәнен алар үзләре язып чыгалар матбугат чараларында. Шуңа күрә әйтер идем, без анда толык хукук белән бик әйбәт, бик матур яшибез. Сабан туйларыбыз үтә. Булган бар сабан туйлары. Сез булганыгыз бар. Казан кунаклары соңгы вакытларда еш булды. Сабан туйларыбызда безнең 4 шәһәрдә сабан туй уза Кытай дәүләтенең финанс ярдәме белән. Тулысынча Кытайның бюджет акчасыннан үткәрәбез сабан туйны. Һәм китаплар чыгарабыз, журналлар чыгарабыз. Булар бөтенсе безнең каралган Кытай хөкүмәтенең акчасыннан, бюджеттан. Мәчетләрегез эшлиме? Эшли, мәчет. Күпме мәчет бар Кытайда? Ялгышмасам, Кытай күләмендә бер 30-40 мең мәчет бардыр. Чөнки анда татарлардан кала, уйгырлар, казаклар, аннан соң Кытай мөселманнар дип әйтик, дүнганнар дип әйтәбез без аларны. Аларның берничә провинциядә яши Кытайның. Үзләренә күрә дин тоталар, ирекле. Шуңа күрә ул инде язалар төрле җирләрдә төрлечә. Теге ашны хәлен тук белми. Шуңа күрә ул кайбер язуларны арттырып та язалар. Ләкин син нинди илдә яшисең икән? Әлбәттә шул илнең законнарына буйсынырга тиешсең, шул илнең сәясәтенә буйсынырга тиешсең, кагыйдәләренә буйсынырга тиешсең. Ләкин һәр кеше үзе хуҗа булып, үзенең тәртиплегенә тутса, тыйганлардан тыелса, башка милләтләр белән тату яшәсә, законнарга буйсынса, һәр илдә матур яшәп була дип уйлыйм. Менә шушы кышкы каникуллар вакытында миңа Кытайда буларга туры килде. Мин анда барып, менә Кытай халкының тырышлыгына, уңганлыгына сокланып, менә ул милләткә карата хөрмәтем тагын бер тапкыр артып кайтты.
Тырыш халык менә хәзер интернеттан күзәтеп була менә Кытайның илгә алга киткән шәһәрләрен, Шанхай, Пекин, мәсәлән, Шэньчжэн, Гуанчжоуны санасаң бетерлек. Алар бит шул хәтле заманча, современный дип әйтик татарча әйткәндә. Шуңа күрә ул үсеш кенә алып бара. Димәк, ул туры юлда бара. Ләкин шуның хәтле халыкны тәртиптә торыш өчен синдә бит нык закон булырга кирәк. Әлбәттә. Шундый әлбәттә тәртип булырга кирәк. Миллиард 300 миллион халыкны син тәртиптә тотып кара, ашатып, тукландырып кара, киендереп кара. Ул бит бик зур мәсьәлә. Бик зур мәсьәлә. Бик зур мәсьәлә. Һәм шул ук безнең кебек иң аз санлы без бит мин шагыйрьсем менә Кабан күлендәге бер тамчы су белән 5000-гә җитмәгән татар Кытайда. Миллиард 300 миллион халык арасында без нәрсән юк бит. Әз милләт булсак та безгә шул хәтле игътибар күрсәтим. Авылыгыз бар. Авылыбыз бар. Татар милли авыл бар Чишмә Әйе. дигән. Татар элеккеге татар мәктәбенең бинасы саклана торган объект рәтенә кертелде. Бик матур ремонт ясадылар. Бәйрәмнәребез үтә, сабан туйлар, китаплар чыгарабыз. Менә безне аз санлы милләт булсак та башка милләтләр белән бер тигез урынга куеп, бик әйбәт сәясәт алып бара, безгә карата бик яхшы мөнәсәбәттә. Рифкат, син менә бүгенге көндә кайсы шәһәрдә яшисең? Мин Кытайның Синьцзян уйгыр автоном районы Кулжа дигән шәһәрдә. Ул бездә кичкенә шәһәр санала, 1 миллион халык яшидер. Ул инде бездә кичкенә шәһәр санала. Мин шунда туып үстем, әтиянем, туганнарым шунда. Үзем инде Шэньчжэн, Гуанчжоу шул шәһәрләрдә Россия белән, Татарстан белән сәүдә өлкәсендә эшлим. Эшлектә туризм, аннан соң төрле выставка, ярминкаларга оештыру, аннан соң Татарстаннан, Россиядән импорт, Кытайга кертү, Кытай товарларын экспортлау менә шул өлкәдә хезмәт алып барам хәзер. Казанга килеп яшәргә теләр идеме яңадан? Казан инде безнең өчен шул хәтле сагынып сөйлибез. Менә Хәния Фәрхи җырлый бит теге Хәсән Туфанның Казан кичләре. Әйе. Баласын ушырган кош сыман дип узатып калырсың, безне Казан баласын ушырган кош сыман. Казан нәкъ шулай узатып калды безне. Менә без монда килдек, 16-17 яшьлек балалар, монда укыдык, белем алдык. Аннан соң монда теләгәннәр Казанда инде өйләнеп, кемдер кияүгә чыгып төпләнеп калдылар, кемдер үз туган илләренә кайтып китте. Менә шул вакытта без шул җырны мәгънәсен аңладык. Узатып калырсың безне Казан баласын ушырган кош сыман дип шуны җырлый кайтып китеп, алар анда да туган Кытай илендә яшәсәләр дә телне өйрәнеп киттеләр. Татарның мәдәниятен шин мәгънәсендә аңлап белеп киттеләр, татарның тарихын белеп киттеләр, телне өйрәнделәр, мондагы мөмкинлекләрне күрде, дөнья күрде һәм алар хәзерге вакытта да татар милләтенә анда хезмәт итә, менә булган чараларга катнашалар, бик актив катнашалар. Балаларын татарча өйрәтәләр һәм шул ук вакытта Кытай хөкүмәте белән Татарстанның төрле якларындагы мөнәсәбәтләрен алга алып баруда өлеш кертәләр барса. Татарстанда, Казанда калып яшәүчеләр дә алар барбер, монда да алар артык кишлек, алар Кытай телен беләләр. Ул бик авыр тел. Әлбәттә. Кытай телен белү аларның өстенлекләре бар. Менә шуннан файдаланып алар мәдәният өлкәсендә дә, спорт өлкәсендә дә, сәнгать өлкәсендә дә, бизнес өлкәсендә дә барбер үз өлешләрен кертәләр. Нәтиҗә бирә. Әлбәттә, татарча бик матур сөйләшәсең. Тегендә Кылҗага кайткачың, нинди телгә күчәсең сөйләшергә? Кылҗага кайткач, әлбәттә менә әйтәбез, диалект, җирле сөйләм теле. Ул инде татарның монда да мишәрләр бер төрле сөйләп, авылларында үзе белән үзе аерыла сөйләме ничектә. Әлбәттә, безнең дә инде ничә гасырлар дип әйтик, Кытайда яшәгәнгә күрә, шундагы җирле халыклар белән аралашып, ул халыкларның теле барбер йогынты ясаган, шундагы татарларның сөйләменә нинди кирип киткән уйгыр алымнары, казак алымнары, Кытай алымнары дип әйтик, үзенә күрә диалект бар безнең. Мин әйтер идем, шул Кытай татарларының диалекты дип. Ул мондагы телдән аерыла. Мин әлбәттә шул телгә күчәм һәм рәсми чараларда, мәсәлән, сабан туйларында, Яңа ел кичәләрендә, Нәүрүз бәйрәмләре дип әйтик, аннан соң татарларның туй мәҗлесләрендә мин инде саф Казан телендә, татар әдәбиятында алып барам. Рифкат, менә 17 яшьлек, 16 яшьлек балаларны әтиәниләр курыкмыйча чит илгә чыгарып җибәргәннәр. Әйе. Синекеләр ничек? Аралашу булдымы менә? Әтиәниләрне сорап караганы бармы? Ничек курыкмыйча чыгарып җибәргә булган баланы? Аны инде бездән бик күп сораулар булды, без килгәнгәндә шактый еллар. Әлбәттә куркалар.
әти-әни булак бурчыла бит инде. Әйе. Күрше шәһәргә җибәрергә дә Әлбәттә. бурчыла, бигрәк тә әниләр, Әйе. балаларын жәлләре. Анда без белән килгән вакытта кызлар да шактый күп иде. Яртысы кызлар иде аларның. Бер гаиләдән апалы-сеңле кызлар килүчеләр бар иде, 16-17 яшь. Алар инде шул Татарстан буларак беренче чиратта ата-бабалары шуннан килгән буларак тарихи җирләр дип көрүп кайтсыннар, үзебезнең бабаларыбыз килгән җирләр дип инде шул тарткандыр дип уйлыйм мин. Аннан соң менә бөтен дөнья татар конгрессы безгә бик күп булышы килгән минутлардан дип әйтик, менә конгрессның ярдәме белән без укырга кирдек. Шул программа буенча төрле чараларда безгә ярдәм итеп турды. Бик күп татар зиялилары безгә булыштылар. Алар өчен бик зур рәхмәтлебез. Бик күп кешеләр безне үз иттеләр монда. Теге чит илдән килгән татар балалары дип, кызлары дип һәр даими рәвештә безгә ярдәмчил булды. Рифкат, менә сезнең укыган өчен, яшәгән өчен Татарстан хөкүмәте бит инде бу чыгымнарны үз өстенә алды, шулай бит? Шулай. Әти-әниләрегез түгел, Татарстан хөкүмәте ярдәм итте сезгә. Әйе, безнең уку шундый ул аерым махсус программа иде. Конгресс тарафыннан Татарстан хөкүмәте аны хуплап, без түләүсез укыдык. Укыган өчен, яшәгән өчен түләүсез. Тормыш көнкүрешкәндә әти-әни акча җибәреп тордылар. Кемнәр монда үзләре эшләп ял көннәрендә дигән шикелле, ләкин уку безнең бушка түләүсез булды. Аның өчен без бөтен Кытайдагы татарлар исеменнән, үземнең исеменнән һәр вакыт Татарстанга, Татарстан хөкүмәтенә, татар милләтенә без рәхмәтле. Һәм аны һәрбер кеше истә тута, кайда яшәсә дә, Татарстандамы, ул бездәме, ул барбер татар милләтенә бурычлы. Ул татар милләтенең баласы булган күрәгенә монда килеп бушка уку мөмкинлегенә иреште. Демәк, ул асылда татар милләтенә бурычлы, ул хезмәт итәргә тиеш. Монда калсамы, Кытайда яшәсәме. Шуңа күрә без аны төп үзебездә бурыч дип хис итәбез һәм тырышабыз хезмәт күрсәтергә. Әкренләп инде үсеп баралар, ләкин шул ук вакытта безне пычратучылар да булды. Теге бер көтү сарык арасында да була бит, бер-ике шундый. Ләкин алар күп түгел, алар бер-икәү генә булса була. Ләкин күп санлысы бик тәртипле, әйбәт кенә укып, дипломлар алып кайттылар һәм алар да төрле өлкәләрдә хезмәт итә, әйтеп үттем. Һәм бөтенесе дә хис итә, алар татар милләтенең баласы булганга күрә генә менә шундый мөмкинлеккә ирешә алды һәм алар да бурычлы һәм алар хезмәт итәчәк. Рифкат, менә сез гаиләдә ничә бала? Без 3. Син үзең генә укыдыңмы Казанда? Мин абый белән бергә укыдым. Абыйың да укыды син. Абыйым да Казанда укыды, бер туган абыйым. Сеңлем инде кыз буларак ул инде әнисе җибәрмәде. Ул вакытта кичкенә иде, ул әле мәктәптә. Мин абый белән бергә килдем. Без бергә укыдык, бергә тәмамладык университетны. Аннан соң мин магистратурага укырга кирдем, Казан федерал университетына. Анда әйбәт кенә белем алдым. Абыйың да син шикелле татарча сөйләшәме? Сөйләшә, әйбәт сөйләшә. Рифкат, менә узып киткән 2019 ел синең гаилә тормышында да зур шатлыклы вакыйга белән бәйле бит әле. Син өйләндең, гаилә корып җибәрдең, татар кызына өйләндең, ялгышмасам. Кем исемле кыз, нинди кызга өйләндең, әйт әле. Разия исемле, шунда үзебездә туып үскән кыз. Шулай туры килде инде, мин яшьтә бара дип, әйдә өйлән дип шулай туры килде. Бөтенебез дә кыстадык инде, бәләгә кирәк дип шулай бит. Шуңа күрә шулай язгандыр инде. 19 елда минем 16 августта той булды Кытайда, Шоколжа шәһәрендә. Шунда үзебезнең туганнар, татарлар белән бергә шундый тормышта зур вакыйга, зур үзгәрү булды. Рифкат, менә теләк булса, Кытайда да татар кызын табып, татар гаиләсен төзергә була, шулай бит. Әлбәттә, теләк кенә кирәк. Әлбәттә. Ул үзеннән тора кешенең. Менә ул үзеннән тора. Син Америкада яшә, Кытайда яшә, башка илдә яшә, әлбәттә ул кешенең теләге бар икән. Менә шул телне сакларга, милли гореф-гадәтләрне сакларга, аны саклап була, эшләп була. Әлбәттә ул гаиләдән тора. Без әйтәм, менә балачактан без сөйләшеп үстек гаиләдә. Ул инде әллә ни саф әдәби татар теле булмаса да, барбер без әти, әни, әби, бабай гадәти көнкүреш сүзләрне гаиләдән алдык. Безнең монда килгәндә ук нигез бар иде. Аны дәлилләп сөйли алам. 2005 ел килгән вакыттагы язмаларны без актарып чыгарсак, шул вакыттагы интервьюларны чыгарсак, анда без килгән елларны безгә ак итеп яздылар. Сез ничек татарча беләсез, татарча каян беләсез дип телевидениедә биргән безнең интервьюлар бар. Шул вакытта ук без килгәндә ук белеп килдек татар телен. Чөнки ул балачактан гаиләдән килде. Һәм әдәби телне, саф татар телен без Казанда өйрәндек. Татарның
шын мәгънәсендәге мәдәниятен, күн күрешен, мәсәлән, татар авылларына бик күп бардык, безгә кызык иде. Һәр татар авылларына барасың, андагы тормыш, андагы яшәү рәвешләре, шул ук татар театры, безнең Камал театры килгән көннән үк үз итте. Аны без бик сөйнеп искә алабыз. Шамил Зинуровичны, Закировны. Менә ул шул хәтле яратты безне. Килгән көннән ул Камал театрга бушка спектакль карау мөмкинлеген бирде. Тинчурин театрда шул ук. Аларга без сөйнеп туя алмыйдык. Менә безгә ул бөтенсә кызык әйбер, гомердә күрмәгән. Но Кытайда бит утрау төркем генә яшибез, шу гаиләдә генә тел. Елна бер сабан туе була, бер-ике шара була, шунда гына күршәсең, монда бит синең тирә-ягың татар мөхите. Теләсәң театрга бара аласың, теләсәң концертка катасың, урамда чыгып кем беләндер сөйләшеп була. Монда ул мөхит тудырылган. Шуңа күрә монда яшәп тә татар телен белмәгән кешене мин аңламыйм. Татарстанда яшәп, тулайым татар халкы арасында яшәп, шул хәтле бүтән шартлар тудырылган, телевидение әзер, китап эзләсәң табып укып була. Bütün нәрсә дә бар. Бүтән нәрсә. Теләк кенә кирәк. Теләк кенә кирәк. Монда яшәп тә татар телен өйрәнергә теләмәгән, татар телен белмәгән кешене инде нинди сүзләр белән аны әйтеп буладыр, мин аны күз башыма сыйдыра алмыйм. Рифкат, менә 2020 елга аяк бастык. Менә киләсе елга очрашырга язсын. Синең менә дөнья буйлап сибелгән милләттәшләребезгә әйтергә теләгән теләкләрең нинди булар? Кайда яшәсәк тә, нинди илдә яшәсәк тә, исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Шулай үзебезнең бар икәнне тоеп, татар икәнебездән горурланып, мактанып яшик, бердәм булыйк. Монысы иң мөһим, бердәм булырга кирәк. Һәм әлбәттә бирешмәскә кирәк. Нинди генә шартлар булмаса да, бирешмәскә кирәк. Телне сакларга, милләтне сакларга, һәм Татарстан белән элемтәләрне мөмкин кадәр ныгайтырга, ешрак килергә, аралашырга, һәм илләр дус булсыннар. Илләр тыныч булсыннар. Менә илләр дус булса, ул бөтенебезгә дә җайлы аралашырга. Шуңа күрә иң беренчедән илләр дус булсын, тынычлык булсын, һәм милләтебезгә бәрәкәт булсын. Күрешеп торыйк, сау-сәламәт булыйк. Амин. Алла бирсә киләсе менә шушы ел дәвамында, шушы 2020 ел дәвамында бергәләшеп аралашырга язсын. Без сине кабат Казанда көтәбез. Рәхмәт. Инде кире Кытайга кайтып, андагы милләттәшләребезгә сәлам тапшыру сиңа әманәт. Рәхмәт, һичшиксез тапшырам. Һәм шул вакытта сез дә безгә килеп, андагы татарлар белән аралашып, Сабантуйга килеп, ешрак килегез, без дә сезгә килик, менә шулай татулыкта яшәргә язсын. Амин. Амин. Бүген безнең очрашу урны Казан тапшыруның кунагы Кытайдан килгән милләттәшебез, безнең үз иткән милләттәшебез, милләтпәрвәр шәхес Рифкат Фәхретдинов булды. Мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.